Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәрдә балалар мәйданчыкларын вату очраклары күбәйгән. Вандаллык сабыйлар иминлегенә җитди зыян китерергә мөмкин. Татарстан территориясында яңгырлы салкын һава торышы саклана. Август нинди булыр? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Чаллы кызы Африкада балалар укыткан, шәһәрдәшне ерак илгә нинди юллар китергән. Вандалар балалар уен мәйданчыкларын җимерәләре. Шолтывының кайнар элемтәсенә бу турыда битараф булмаган шәһәрдәшләребез шалтыратты. Уенчыкларны ваталар, йоглы балалары хәтта утта төртәләр диялар. Әлеге мәсьәләгә Гомум Россия халык фронты активистлары да игътибар итте. Алар фикеренчә, ватылган уенчыклар балаларның сәламәтлегенә зыян салырга мөмкин. Уен мәйданчыкларындагы ватык детальләр аркасында балалар имгәнергә мөмкин. Шәһәрдәшләребез бу әшәкелекне яшүсмерләр эшли дип исәпли. Очень хорошо стояла и прямо разбегаются, пинают, наверное, тут. Больше никак. Это натуральным образом вандализм. 40-09 йорты янындагы спорт мәйданчыгын 2 ел элек кенә ясаган иделәр. Әле яз көне генә бер нәрсә дә ватык түгел иде, ди ТОС рәисе. Хәзер коймалары җимерек, йозакларын йолкып алганнар. Югыйсә ишеген дә бикләмәйдек ди ул. Бу мәйданчык 608 мең сумлык грантка төзелгән. Ул хәзер идарә итү компаниясе карамагында торса да, подряд оешмасы мәйданчыкны кабат ремонтларга да каршы түгел. Бер төн эчендә шушы площадканы вандализм дип әйтәм инде мин моны. Бүтәнчә берничек тә әйтеп булмый. Кешенең эшләгән, тырышкан эшен юкка чыгару. Әзрәк кеше мәрхәмәтле булсын иде. Әзрәк үзләренең территорияларында торган элементларны, спортивный площадкаларын, детский площадкаларын сакласыннар. Яңа шәһәрнең беренче комплексындагы мәйданчыкта аяныч хәлдә, ул да грант акчасына узган ел гына ясалган. Бирдә яшәүчеләр әйтүенчә, кич белән мәйданчыкта яшьләр ял итә. Үзидарә рәисе үзе яшүсмерләрне ут төртергә маташуында күргән. Тагын бер күңелсез күренеш Зәп бистәсендә. Бу мәйданчыктагы өстәлне төбе тамыры белән юлкып алганнар. Комлыктагы декорацияләр дә ватык. Мәйданчыкларны ясаган подряд оешмасы барлык җимерек әйберләрне кабат төзәтте. Активистлар чаллыларны булганны кадерләп сакларга чакыра. Римма Султанова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сездә берәрдән проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Россия президенты Владимир Путин Россия Салым кодексына үзгәрешләр кертү турындагы законга кул куйды. Аның нигезендә Россиядә бензин һәм дизель ягулыгына бәяләрне тотрыкландыруга юнәлдерелгән төзәтмәләр кертелә. Документ Россия хукукый мәгълүмат порталында урнаштырылган. 2019 елның 1 июленнән 30 декабренә кадәр 5 класслы АИ 92 автомобиле бензинын сату бәясе шартлы рәвештә 1 тоннага 51 мең сум дип билгеләнә. Хәзерге вакытта бу ягулыкның уртача күпләп сату тоннасы бәясе 56 мең сум чамасын тәшкил итә. Дизель ягулыгының бәясен тоннасы өчен 50 меңнән 46 мең сумга кадәр киметү тәкъдим ителде. АИ 92-нең ваклап сату бәясе 1 литр өчен уртача 41 сум тәшкил итәргә, дизель ягулыгына бәя литры 41 сум 75 тиенгә кадәр төшәргә мөмкин. Ахыргы карар АЗС шелтәрләре милекчеләре тарафыннан кабул ителәчәк. Республикада салкын яңгырлы һава торышы урнашты. Бу атна дәвамында үзгәрешләр көтелми дип фаразлый синоптиклар. Температура нормадан түбән булачак. Бу арктик һава килүгә бәйле. Мондый һава торышы өлгергән игеннәрне урып җыюга да кымаучаулы диләр авыл хуҗалыгы белгечләре. Август нинди булыр? Бу хакта Ләйсән Ханова сюжеты. Тепла не было вообще. Огурцы плохо росли. Вот, и сейчас холодно. Июль куандырмады ди 30 еллык бакчачы стажы булган Мария Фризюк. Зур булмаган участогында кирәкле һәр төр яшелчәне утырта, артыгын сатарга алып килә. В июле у нас вот обычно где-то с числа 10-го жара начиналась. Вот арбузы росли, все. А у меня даже вот такусенький арбузик вырос всего-навсего в этом году. Помидорлар башка вакытта 10 июльдә кызара башлый торган иде. Быел ай ахырына калды ди Фәрүзә Салихова да. Аның каравы салкынча һава торышы бәрәңге уңышы өчен әйбәт.
Беренги үшін дейбет, суған үшін дейбет болды. Яңғыр нық болмады бит ол. Суғанларға дейбет, беренгіге дейбет. Бу атнада һава температурасы 12-18 градус жылы болды. Урыны белән бүген төнлә җылылык нибары 3 градуска кадәр төште. Яңгырлар, көчле җил, июльнең соңгы көннәрендә температура күп еллык күрсәткечләрдән 7-8 градуска кадәр түбән булды ди синоптиклар. Мондый һава торышы 2005, 2006, 2014 һәм 2015 елларда булган. Профессор Юрий Переведенцев исә августта җылы белән әллә ни куандырмас дигән фикердә. 17,8 17-18 градусов. Осадков должно быть опять по климатическим нормам уже поменьше, чем в июле. В июле самое большое количество осадков обычно выпадает порядка 70 мм. Ну, там будет порядка 60 мм. Это вот климатическая норма. Вот. Но судя вот по всем, это по первой декаде, которую мы, так сказать, видим, она будет явно градусов на 6 ниже нормы. Гомумән алганда август айында уртача айлык температура 2 градус тирәсе түбән булыр дип фаразлана. Димәк, барлыгы үмит сентябрьгә әбиләр чуагына. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Россияда 40 меңгә якын умарта оясы һәлак булган. Татарстанда Алтай краенда һәм Ульяновск өлкәсендә умарталарны торгызуга дәүләт ярдәме чаралары эшләнелә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында хәбәр итүләренчә, гражданнар мөлкәтенә китерелгән зыянны компенсацияләү мәсьәләсе хукук бузуда гаепле затларны җаваплылыкка тарту юлы белән суд тәртибендә хәл ителергә мөмкин. Умарта кортлары күпләп пестицидлар һәм агрохимикатлар белән куркынычсыз эш итү өлкәсендәге законнарны бозу, аларны тиешле нормадан артык куллану аркасында үлделәр. Татарстанда әйтик 3 меңнән артык умарта оясы һәлак булган. Бер умартада 80 меңгә кадәр бал корты булуын исәпкә алсак, республикада бу сан 240 миллион чамасын тәшкил итә. Шаллы кызы Кениядан кайтты. Анна Кудрина 2 ай буе волонтер булып эшләп, Африка балаларын укытканы. Кыз кара тәнлеләр арасында бердән-бер ак кеше идем ди. Аны анда музонга дип атап йөрткәннәре, тәрҗемәдә ул ак кеше дигәнне аңлата. Шәһәрдәш ни өчен нәкъ менә Африкада эшләүне кулай күргән Лилия Гатина сюжеты. Анна Кудринага 22 яшь, ул педагог, хореограф булып эшли. Аның Африкага бару теләге педагогика көллиятенең соңгы курсында төркемдәше белән 3нче дөнья илләрендә белем алу турында презентация әзерләгәндә барлыкка килә. Үз хыялын кыз көллиятне тәмамлаганнан соң тормышка ашыра алган. Мною двигала, наверное, любовь к детям, потому что я очень люблю детей, а африканские дети, они не получают столько любви, сколько получают русские дети. Русские дети, они достаточно избалованные, потому что у них есть все. У них есть игрушки, у них есть образование, у них есть хорошие обеспеченные родители. В Африке такого нет. Африкага юл тотырга кызга Финляндиядә яшәүче танышлары ярдәм иткән. Бу гаилә Кениядә 35 елдан артык яшәгән һәм гомеренең күп өлешен Африка балаларына багышлаган. Я занималась с детьми, мы с ними рисовали какие-то творческие направления, я вела у них занятия по танцам, но сами африканцы, они танцуют, наверное, лучше, чем я, потому что у них это врожденное, так скажем, чувство ритма, чувство такта. Кения ризыгы безнең ризыклардан әллә ни аерылмый дип сөйли кыз. Өстәлдә еш кына дөге, кузаклыклар, Африкаларның милли ризыгы кукуруз оныннан әзерләнгән угалина да авыз иткән. Хәзер кыз балаларны укыту буенча яңа белем бирү программасы өстендә эшли. Аның белән ул янә Кениягә барырга җыена, әмма бу юлы инде озак вакытка. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерсез мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах Пеплас всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Лизабакт 30 таблеток по карте программы лояльности всего за 199 рублей.